Теңир хаваларда yüzген ак bulutlarga qara, ак bulutlarga atlanıp balachak ötüp bara. Ömrünün her mezgilinde ötken yoluna qara, bizning ömür minutların saatler suv bara. Ömrünün her mezgilinde ötken yoluna qara, bizning ömür Mertebeli şıraşıda sizin bilen şıraşımızga biz bik şanız. Her birimiz için bugünkü şıraşı ol köngülde mezgiller. Yazışı, şair, көрнекле җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, Татарстан Дәүләт Советының Мәдәният, фән, мәгариф һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе, Татарстанның халык шагыйре, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Россиянең гуманитар фәннәр академиясының шәрәфле академигы Разил Исмәгыйль улы Валиевка 70 яшь. Теміне 50 елга якын ул әдәбиятта 3 юнәлештә поэзия, проза, драматургия жанрларында иҗат итә. Бүгенге көндә ул 60лап китап авторы, 200дән артык җырга җан өргән шагыйр, дистәләгән сәхнә әсәрләре белән тамашачы мәхәббәтен яулаган драматург. Ләкин кайсы гына жанрда эшләсә дә, Разил Валиев иң беренче нәүбәттә шагыйр булып кала. Аның проза әсәрләре дә үзләренең шигъри теле, образларга бай булуы белән аерылып тора. Пьеса спектакльләре дә җырлы, моңлы булуы белән үзенчәлекле. Һәм бүгенге шушы җылы очрашуыбыз юкка гына Мәскәүдә узмый. Чөнки бу көннәрдә башкалада Татарстанның мәдәният көннәре бара. Татар мәдәниятендә, иҗтимагый сәяси тормышында Разил Валиев исеме алтын хәрефләр белән уелган. Бу кичәнең зур турында аңлап сөйләгәндә, соңында ничегрәгендә мин Мәскәүдә инде күптән булмадым. Бәлкем сез Мәскәүдә булмадыгыз, сез Мәскәүдән китмәдегез. Чөнки ул Мәскәүдә 5 ел әдәбият институтын бетереп, Мәскәүдә менә бу урамнарда йөргән, бу арбатларда, бу татар урамнарында йөргән кешеләр булса, чөнки ул безнең Мәскәү язучысы. Шәкърәсен Türk yıllardan Мәскәүгә әйләнеп кайттыгыз, һәм Мәскәү халкы, Мәскәү татарлары сізді сағынып, көтеп каршы алалар. Бұл вакытта турында әйткәндә күп сөйләргә була, турында әйтеп киткән, чөнки ул безнең татарлар арасында иң ямьле, иң җырлы язучыларның берсе, чөнки әйтеп киттеләр 200 автор, 200 исполнитель, аның җырларын иң зур сәхнәләргә чыгарып җырлыйлар. Илһам бага Шакировтан алып, иң яшь узып киткән яшь егетләр хәтле. Чөнки дистәләгән ел аның җырлары безне тәрбияләгән, безне мәхәббәткә өйрәткән, безне туган илне яратырга өйрәткән, безне әти-әнигә үзебезнең мөнәсәбәтне саклап яратырга өйрәткән. Сезнең шигырьләрегез аркылы без күп еллар шулай узабыз һәм күп еллар сагынып узарга туры килсен. Тагын әйтәсе килә һәр Рустам Гаич иртәгә булачак сезнең белән мал белән иртәгә музыка йортында. Бүген ул әйтәгән Мәскәү халкына biz шулар пока исән сау булганда һәр елны иң матур шәхесләрне күрсәтербез. Бу традициялар һәр вакыт булыр һәм бу традициялар һәр вакыт кабатланып торачак дип үзенең сүзен телефоннан әйтеп бирде. Тагын бер шартлы хәбәр иртәгә сәгатебездә Рустам Гаич һәм шәһәр мэрының урынбасары Шәкирҗан Хустурин барабыз. Кинотеатр энтузиастының зданиясына Сергей Собянин зданиені бізге берді, документларны алдық, 12 миллиардlық бина Вишники біздің татарларға, Мәскәү халқына берді. Һәр ертеге біз Рустам Гаич белән принципиально аның концепциясын барыбыз. И бір ел ішінде келесі елда Анда 800 отырышлы журналарында biz очрашуыбыз деп үмітләнеп калабыз. Казанда шәһәр. Шәһәр иде бураннары. Казанда көз кызгылт иде. Амында никтер. Казанда сөю бар иде. Актан иде йортлары. Нигә үкәләде Казан? Азатырга чыкмады. Biz dala balalarına Kozan'da yollar tarma.
Bilmeyim. Min Мәскәүнең миллионынчы татары. Вот сегодня приятно видеть, здесь очень много взрослых людей, но в то же время вот среди взрослых людей выделяется наш штаб, это молодежь, где-то в районе 50 человек сегодня здесь находятся. Эти люди не просто с улицы, это люди, которые действительно интересуются татарской поэзией, которым татарская поэзия не безразлична, потому что Разиль Валеев, во-первых, мой земляк, поэтому нам стихи его очень нравятся. Он из нашего Нижнекамского района, поэтому он нам особо близок. И надо отдать должное, что у многих народов есть много поэтов. Но татарские поэты, татарская поэзия, она особенная, потому что она проведенная через века, она была запрещена многие годы. И вот Разиль Валеев еще именно на его стихи практически все звезды нашей татарской эстрады поют песни. Поэтому он наш современник и в то же время классик. Яшьләр кайда да яшьләр инде, Мәскәүдә дә, Казанда да, башка илләрдә дә, башка җирдә дә. Әмма ләкин барыбер Мәскәү татарларының, бигрәк тә яшьләрнең аерым бер сыйфатлары бар. Мәскәү бит ул бер республиканың бер өлкәнең түгел, бөтен галәмәт зур илнең баш каласы. Һәм монда бөтен илләрдән, бөтен төбәкләрдән, бөтен республикалардан җыелган яшьләр, бигрәк тә яшьләр җыела соңгы елларда. Өлкәннәр бит кайда утырган, шунда яшиләр, шунда гомерләрен үткәрәләр. Яшьләр алар Казаннан да монда киләләр, башка республикалардан, һәм монда минемчә аларның бер үзләренә күрә бер түшәмнәре бар, бейеклекләре бар. Бейекләре алар монда Мәскәү югарылгына, дөнья югарылгына мөргәм тулар. Әмма бездә татарлар Татарстанда бер сүз йөри һәр вакытта. Безгә һава торышы һәр вакыт Мәскәү ягыннан килә дип әйтәләр. Мәскәүдә бүгін яңгыр ява икән, 3 көннән соң Казанда явачак. Мәскәүдә монда суык була икән, 3 көннән соң Казанда суык булачак дип. Ул сәясәттә дә шулай, мәдәниятта да шулай, башка төбәктә дә шулай. Әгәр дә Мәскәүдәге татарлар монда татар халкының барлыгын күрсәтеп яшәйләр икән, без горурланырлык дәрәҗәгә менеп җитәләр икән, ул Татарстанга да сизеләчәк. Без бөтен дөньядагы татарларны алга барырга, аларны берләштерергә омтылабыз. Әмма ләкин Мәскәү татарлары үзләренә алар татар халкын күтәрә алмыйлар, әгәр Татарстан белән бергә булмаслар. Безнең Татарстаныбыз әгәр дә сакланса, Татарстаныбыз көчле булса, куәтле булса, шул вакытта татар халкының гомере озын була. Татарстанны көчле итер өчен Мәскәүнең роле тоткан урыны бик зур. Мин теләр идем Мәскәүдәге татарлар үзләренең татар буларын, татар халкының иң затлы, зиялы өлеше буларын исбатлап күрсәтсеннәр иде. Башка халыклар арасында югалып калмасыннар иде. Югыйсә, гаилә курган вакытта, бигрәк тә яшь вакытта бит инде иң төп эшләрнең берсе гаилә куру. Гаилә курган вакытта уйлабрак курсыннар иде. Киләчәкләрне уйлап. Бүген ул бер нәрсә дөньяга караш. Тора-тора ул үзгәрә, фикерләр дә үзгәрә, язмышлар да үзгәрә. Шуңа күрә гаилә ул милләтнең, һәрбер милләтнең, һәрбер дәүләтнең На мой взгляд, подобные встречи являются очень важными, поскольку они поддерживают, они способствуют развитию отношений между представителями нашего сообщества, между представителями татар Москвы. Это очень здорово. Разиль Валеев белән танышырга, ул безнең шагыйребез. Мин горурланам, шундый кешеләр без белән. Разиль Валеевның юбилее ел буе дәвам итә инде. Без аның юбилеен башка, аның туган авылы Ташлыкта бик матур булды. Аннан Түбән Камада, аннары Шаллыда, Уфада, Казанда, бүген Мәскәүдә.
kızının irini yuvar. Yağmur tüyer yüz yaşları, kızının irini yuvar. Suda yollar, haydi misali çıkışlar. Dağda yigit juvaydı, kızı yigit barışışı var. Dağda yigit juvaydı, kızı yigit barışışı var. Я участвую в движении «Штаб». Это движение молодежи, которое пропагандирует татарские песни, культуру, традиции. И в том году мне удалось поучаствовать в конкурсе «Татар-Каза». Здесь, в Москве, проходил отдельный конкурс. Это было в рамках дня рождения Ямалеева Рустема Фаизовича. Мы были приглашены на него как гости, и там же проводился конкурс. Было много всяких испытаний, и я, к моему удивлению, победила. Это мне подарили, конечно, подарки. Я благодарна очень этому движению за сохранение наших традиций в Москве. В Москве это очень сложно сделать, так как много конфессий и религий разных. И вот Рустем Фаизович, большое ему спасибо за то, что он нас держит вот вместе, что мы вместе посещаем мероприятия, поддерживаем друг друга в сложных вопросах. Вот, и сегодня на концерт пришли много штабовцев, молодежи очень много. Его стихотворения мы очень любим, песни часто поем в штабе. К нам приходят баянисты, и мы вместе с ними исполняем его песни. Очень рада, что такой концерт наконец-то проводят в Москве. Также я занимаюсь с детьми музыкой. В частности, мы учим татарские песни, выступаем. И вот здесь я смогла приобрести, наконец-то, сборник Рузеля Валиева, чтобы исполнять эти прекрасные песни. Я давно искала их, наконец-то вот купила. Думаю, вскоре вы услышите нас. Emine boyunda kaytırmışa parlanlar. Yigirme milyon Emine boyunda kaytırmışa parlanlar. 20 milyon Вот сегодня решил прийти, познакомиться с культурой Татарстана, так сказать, впитать весь дух, всю эту атмосферу Татарстана, ощутиться опять, вспомнить детство, так сказать, потому что мое детство прошло именно в Татарстане. Шундый бәрәкәтле туган җиргә һәм шундый талантлы ул үстергән әнкәйгә багышлап, ничек күңелдә шигырь тумасын инде. Ниләр языйм әнкәй, ни җибәрим? Бар булганым кара һәм каләм. 70 дигән юлы шигыремнең. Шигырьләтә генә җибәрәм. Үпкәләмим, сөйләмәдең диеп, Уитман һәм Лорка турында сорыйдым. Зәй артында күк белән җир нигә арына? Матурлыкны аңлый белгәнсең син. Белмәсәң дә якта Шишкинны. Бездә шулай әйтәләр. 70 ел 60-тан авыррак.
Belki 75'ten жеңірек. Вот сізге жетерге 75-ке, аннары аңнарсыз, что тағы 80-нары да бар, 90-нары да бар. Айтайыз, отанымызны көтерейік. Татар халқын көтерейік. Бүгін менің бір мәкале шықты. 25 сентябрьда біздің Россия Фәннәр Академияның президентіне сайланды. Мен шул 7 кандидаттар арасында мен де бар. Шуны белән мен Россияны да күтәрергә тырышырмын, күтәрергә татар халкын да күтәрергә. İnşallah nasip olsun. Yıldız atılğanda nişek düzərmən Yıldız üzlü gözlərin Nigə olsun yüzlərin Gökdə yıldız atılğanda nişek Халқымыздың мұңлы сандуғашы İlham Valiyev. Razil Valiyevni bek yaratamiz, bek o'qiymiz. Razil Valiyevning kechasida bo'ldim. Qozonda shigirim to'zalda. Shigirim to'zalga o'rinda bo'lmadi hatto. Bek yaratamiz.
50 лет назад, можно сказать. В самом начале еще первых шагов я начинал петь как профессиональный певец. И я записал в Казани несколько песен. Они на фоне радио есть, эти записи. Разиль Валеев их писал в содружестве с композитором Рашидом Абдуллиным, своим другом, который сейчас, к сожалению, нет с нами. И вот прошло совсем немного, всего лишь там почти 50 лет, и мы снова с Рашидом Валеевым встречаемся. И вот на этом творческом вечере, где будут звучать великолепные стихи Разиля, я исполню опять те же самые песни, которые я пел полвека назад. Зәңгәр-күк алсудан япты көн кара төн. Син мине ахрысы мәңгегә караттың. Төсләрне тараттың, мин сине яраттым. Синең бәхеткә килгән юл, сагышылыр шатлыктан тыла. Мәскәүдә беренче курста укыган вакытта мен шагыйрь дигән бер шигырь язмадым. Ул шигырьнең язмышы бик тә бәхетле булды. Мин һәр җирдә укыйм, һәр кичәндә укыйм. Ул бүгенге көндә дөньяның 53 теленә тәрҗемә ителгән һәм ул бер шигырь аерым бер китап булып 53 телдә басылып чыкты. Анда нинди генә телләр юк. Менә шул шигырь, 20 яшьтә язган шигырь, ул дөньяны үзгәртү турында. Ул вакытта Горбачевлар юк, берсе юк, ә без инде шагыйрьләр ялган идек дөньяны үзгәртергә, перестройкага. Әзерләйдек Горбачевны. Ул шигырь белән булай. Әйе, минем көчле рухымнан җир вә күкләр калдырар, калыйтаклар. Җылый, сугыша җирдә. Акыл күпме җавап эзләгән, я дөньяны үзгәртәм мин бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Аңла миннән җирле зәңгәр дисәң, тормышыбыз сабантуй дисәң, һәр нәрсәгә мине үз атамам, айлык-быйга дигән беләсәм, чәчәкләргә үз исемем бирәм, меңтергән көнгә, меңтергән. Үлем белән яклашканда да акның ара дип сөйләмә. Дуслар юкта шын дуслыкны вакытым, бу дөньяда яшәү мең рәхәт. Адашыпмы, кайчак килеп чыга, безнең йөрәккә мәхәббәт. Кайчак ялгыш, уңны-сулны үтим, булгалый инде булгалый, кешеләрдән гел яхшылык телим. Мин хыялый бугай, хыялый. Хаксызлыкны күреп ярсыйм шашам, матурлыкны күреп тезләнәм. Я дөньяны үзгәртәм бүген, я булмаса үзем үзгәрәм. Mesela fiyatına olmadan ne 50 yıl dedik, nerede şahırlar şöyle fiyatına. Onlar için dünyanın özgürlükleri çeviriyor. Min dünyanın özgürlüklerini Afrika'da, Dünya Afrika'da, Amerika'da kısaltmadan. Min bizimizin dünya turnesi alıp vardı. Tatar dünyası turunda, bizim Tataristan dünyası turunda, Moskov'daki Tatarlar dünyası turunda. Dünya özgürlüğü bir. Tataristan'da varız, bugünkü kazanlarımız Tataristan'ımız bütünlüğü başka. Hem bütünlüğü bile Moskov'da Rasulullah bizdeki doğuluydu. Moskov'da yalan çok kişiler bular, çok mevalıklar bular. Vakillikler bizde bugünkü devlet birisi de yok idi. Demek dünya özgürdü. O dünyada biz özgürdük, siz özgürdük. Rahmet sizge. Hemmegizge de isketkiz rahmet. Benim bik de akıllı babam var idi. Ol bulay deb aytaydı. Oğlum, ben onu soradım, ben dedim, halk, belki Allah'ta benim. Dedim, halk demeydiler, halk demezler. Neresi halk? Dedim babay. Neresi anlata ol halk? Şimdi bilir miyim? Dedim, halk nasıl ekeni bilmeyeyim.
Ол бабай мен аш былай деп әйткән. Улым, мен Сабан тойын беләсеңме? Сабан тойга халык бара бит ди. Аны аны бер кем дә куып җип алып бармый бит ди. Һәр кем үзе теләп бара ди. Үзе теләп бара, үзе теләп уйный, үзе теләп көрәшә, үзе теләп җырлый. Шуннан соң бала дип куйды. Әгәр дә кеше бер максат тирәсендә, бер уй тирәсендә, бер ният тирәсенә үзе теләп җыела ала икән, ул инде халык була, милләт була диде. Әгәр дә аны куып китерсәң, сарык була диде. Сәгатьләр суып бара. Шелтүрәп аккан чакларда гөрләвекләргә кара, гөрләвекләргә ияр, яшьлегең китеп бара. Өмернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең өмер минутларын сәгатьләр суып бара. Өмернең һәр мизгелендә үткән юлыңа кара. Безнең өмер минутларын сәгатьләр суып бара.